Әлдермештән Әлмәндәр. Фәрештә бу сезме? Минем янга керегез. Тыңлыйм сезне, Газраил әфәнде. Нәрсә бу? Җир өстенең картасы. Җир өстенең картасы булгач, кайда монда Әлдермеш? Әлдермеш? Шәһәрме ул, авылмы? 50 йортлы авыл булырга тиеш. Әлдермеш. Әлдермеш. Ул авыл Европаның көнчыгышында яки Азиянең көнбатышында булырга тиеш. Әлдермеш. Менә. Менә ул Әлдермеш. Ах, әкәянный кайда качып яткан? Әкәянный түгел, Газраил әфәнде. Окаянный. Ярый. Күпне белмәгез. Барыгыз, 1550 нче номерлы әҗәл минем янга керсен. 1550 нче номерлы әҗәл Газраил янына. 1550 нче номерлы әҗәл Газраил янына. Мөмкинме? Хәлләр ничек, әҗәл? Ярыйсы. Эшсезлектән интекмисеңме? Тын алырга да вакыт юк, үзегез күреп торасыз. Сиңа тагын командировкага барырга туры киләчәк. Әй! Тапты бер йомшакны. Кая тагын? Әлдермешкә. Әлдермеш? Әлдермеш. Париж, Мамадыш, Малмыш. Тәтеш, Тәкәнеш, Әлдермеш. Кем бар анда? Әлмәндәр карт. Нәрсә, хәле мөшкелмени? Киресенчә, җир җимертеп йөри. Алайса нигә? Тыңла. Бүген мин җир өстендә яшәүче адәм балаларының исемлеген укып утырдым. Шунда Әлдермеш авылында яшәүчеләрнең исемлеге дә кулыма эләкте. Ул авыл халкын бөек Алла Туксаннан узып яшәмәсеннәр дип яраткан. Әлмәндәргә 91. Ишетәсезме, 91. Әгәр дә бу хәлне бөек Алла үзе сизеп алса, беләсезме ни булачак? Дөрес, бар хәзер үк Әлдермешкә оч, Әлмәндәр карт минем хозурымда булсын. Баш өсте, әмер үтәлергә тиеш. Алла карга дигән ай асыл кош, тәүбә иттеңме әллә очмаска? Син тәүбә итсәң дә, мин итмәдем, чибәр-чибәр кызлары кочмаскай. Син тәүбә итсәң дә, мин итмәдем, чибәр-чибәр кызлар кочмаскай. Сафиулла улым, әйбәт әле. Кая барасың, улым? Эшкә барыш иде, эшкә. Эшкә барышсың менә, бик әйбәт. Кара әле, Сафиулла улым. Теге эшкә барышлый конторга керсәң, анда Болгадир Әптрине күрсәң, әйт әле. Нәрсә ди? Әлмәндәр абзый ахмак дип әйтте диген, яме? Ярар, Әлмәндәр бабай. Миңа, миңа эшкә әйтми, куркып торма, әйт. Алла карга дигән ай асыл кыз, ай имә. Ни хәлләрең бар, кәефләрең ничек, исән-сау гына йөрисеңме? Ай, рәхмәт, әйбәт әле, кызым. Кая барасың, кызым? Чишмәгә барам, чишмә суына. Шулаймыни, менә тормышың шул чишмә суы шикелле саф булсын, ару булсын, кызым. Рәхмәт яхшы сүзеңә. Исән бул. Бабай, сау бул. Исән бул, кызым. Әбиеңә сәлам әйт. Ассаламу алейкум, Әлмәндәр бабай, ни хәлләр? Бу син мени әле? Мин. Беләсең килсә, мин син биргән сәламне алып та тормыйм. Нигә? Хәтеремне калдырдың, эшкә әйтмисең. Иртәгә эшкә барасыңмы, иртәгә? Эшкә дисең, улым? Әйе. Ай, рәхмәт. Барам, улым, барам. Менә эш коралларым тәртиптә. Син һәмишә шулай миңа эшкә әйтеп тор, мәгънәле бул. Ярый, Барам, көтәбез. улым, барам. Аллаһка. Хәмдүанов! Хәмдүанов! Исәнлекме, саулыкмы, Әлмәндәр абзый? Шәп бит әле, Хәмдүанов! Кай якка болай төркелдисең? Шул төркелдәрлек кенә калды да инде. Чыккан идем әле менә. Чыккан идең, алай булса, әйдә, бакчага да кер әле, рәхим ит әле, Хәмдүанов. Кер әле, кер әйдә. Ай, Алла! Бер дә генә тик тормыйсың, Әлмәндәр абзый, тагын ниләр эшлисең? Дача? Дача? Әйе. Ансы ни була тагын? Менә Казанга баргачтыннан Искәндәремнең кызының кызы кала читендәге бакчаларны алып барды. Менә шунда бакча уртасына тактадан өй салып куйганнар. Менә шул дача дип атала икән инде. Син дә шуны эшлим дисеңмени инде? Яшим, яшим. Бакча уртасына тактадан өй салып куям. Алай икән, анау ындыр табагы да йортыгызда кысанлыкка киттеме әллә? Эй, Хәмдебану. Тукта, тукта. Муса! Тукта, хәзер, хәзер. Алла Ходаем. Эй. Эй, билләһи. Хәзер. Утырып тор, Хәмдә. Утырып. Утыр. Ярар, Әлмәндәр абзый, бисмилла. Хәзер. Хәзер. Ай, җаным. Аллаһы да. Кысанга китте шул, Хәмдә. Кысанга китте. Килен явызланды, картая башлады. Уңмады малай, уңмады. Озын гомерле хатынга туры килде. Алай димә, Әлмәндәр абзый. Син үзең дә бит Аллага шөкер. Нәрсә үзем дә? Мин ир кеше. Ир кеше ул үз гомерендә бер ике хатын да җирләрлек яшәмәгәч ир кеше буламыни анда? Әстәгъфирулла диген. Ярар, Хәмдә, ярар, син тагын миңа ачуланып үпкәләп китә күрмә тагын. Мин бит ике генә дидем, өч димәдем. Син озын гомерле буласың, Ходай кушса. Язганы булыр. Нишләттең соң, Хәмдүбану? Йөзембикәм белән Фәхриҗамалымның гомерләре кыска булдылар шул. Әйе, әйе, әйе. Берсе 60-та, икенчесе 74-тә дөнья куйдылар. Әйе, әйе. Үзең беләсең, гаебем юк. Үз әҗәлләре белән үлде. Инде менә болай, Хәмдүбану. Мин инде сиңа бик күптәннән бирле әйтергә җыенып йөрим. Мин әйтәм, ялгыз яшәүләре сиңа да бик җиңел түгелдер инде. Хәмдебану, кара әле. Чык син миңа кияүгә, ә? Әстәгъфирулла. Тузга язмаганны ни сөйлисең? Өрмәгән җиргә дә утыртмам. Җәй көннәрендә бакча уртасындагы менә шушы дачада яшәрбез. 70 яшьлек карчыктан көлмәсәң теге. Көлмим мин, Хәмдебану, чынлап әйтәм. Соң килен кулына карап ята алмыйм бит инде мин. Җир җимертеп йөргән чагымда. И билләһи, мин белгәннән бирле авылның бер шүрәлесе булдың инде син. Ай Алла, шүрәле булып мин сиңа нинди явызлыклар кылдым инде. Явызлык кылдың димим мин сиңа, адәм көлдердең. Көлсә ни булган? Булмаса да инде кит аннан, кит, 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 кит. Син тегеләй дә, болай да дигән булып миннән гаеп эзләп маташма. Хәзерге моментта син миннән дә әйбәт кияү егете таба алмыйсың инде. Бер галанма әле, бер галанма әле. Ай чәчең кедрә, чәчең кедрәй, арасыннан җил өрә шул. Бер галанып йөргән булып, кызлар үзен сүдерәй. Ансы нишләгән тагын? Капкамы? Әйе. Бикләнгәндер ул, Хәмдебану. Бикләнгән? Әйе. Ач тизрәк әйдә, ач. Ярар, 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 шаулама, нәрсә шаулыйсың? Хәзер элекке заман түгел, теләмәсәң әнә дүрт ягың кыйбла, һәркем үз иркендә. Вакытым юк, ач тизрәк әйдә. Хәмдебану, мин синең үзеңә яхшылык эшләмәкче идем бит. Аллам, Ходаем. Ай, Алла. Ач тизрәк. Ярар, алайса, мә, мә, мә. Мә, мә, мә. Мә, мә, мә. Ни Алла? Әйтте ба, әйтте ба. Минем менә мин сиңа әйттем аны, картаеп акыл кермәгән нәрсә. Әйтте ба. Молодец, карчык. Нык тора, бирешми. Әлмәндәр бабай. Нәрсә, малай? Исәнмесез, Әлмәндәр бабай. Әйбәт әле, малай. Әлмәндәр бабай. Нәрсә, малай? Гөлфирә кайттымы әле ул? Ә кем соң ул Гөлфирә? Көлмә инде, Әлмәндәр бабай. Көләм әле, малай. Гөлфирәнең кем икәнен әйтмәсәң, мин дә әйтмим. Менә синең оныгың. Дөрес әйтмәдең, оныгымның кызы. Нәрсәгә кирәк булды сиңа минем оныгымның кызы, ә? Соң, нәрсәгә кирәк дип Болай гына инде, Әлмәндәр бабай. Минем оныгымның кызы болай гына. Кирәк булса, мин синең белән сөйләшеп тә тормыйм, бар чыгып кит. Әлмәндәр бабай кайтмадымыни? Белмим. Соң әйт инде, Әлмәндәр бабай. Үзең әйт, ник кирәк? Кирәк. Әйт инде, ник кирәк? Әйт инде, ник кирәк? Эй, җебегән авыз. Пешмәгән. Яратам диген. Шуңа кирәк диген. Соң, Әлмәндәр бабай, нишлибез соң? Нишлибез? Кайткач та үзем кереп әйтәм. Әйтерсеңме? Әйтәм, агайнак. Әйтәм, әйтәм. Ярар, Әлмәндәр бабай, әйтерсең. Әйтәм, әйтәм. Ай, кая? Чәй эчәсе килеп китте бит әле. Кайсыгыз бар анда өйдә? Миңа чәй чыгарыгыз әле. Өйдә берәрегез бармы анда? Чәй кирәк иде. Кайсы бар икән анда өйдә? Әллә йоклап яталар инде. Чәй кирәк и миңа. Әллә өйдә йоклап яталар инде, Ходай. Әйткәләр инде. Кайсысы бар икән анда өйдә? Нима? Чәй кирәк и. Кайсыгыз бар анда? Күземә колак салыгызчы. Ай. Ни булды тагын? Нәрсә? Колагыгызга сумала сылап куйдыгызмы әллә? Ярты сәгать буе кычкыртасыз. Җә, җә, әткәй, үземә нәрсә кирәк? Нәрсә кирәк, нәрсә кирәк? Чәй кирәк! Самавыр кайнаган, өйгә кереп эч. Әйе, сезнең шикелле өстәл артында җәелеп чәй эчеп ятырга минем беткән ди эшем. Мин сезнең шикелле тик ятмыйм. Кем кушкан сиңа? Кирәкмәгән эш эшләп йөрмә. Такта әрәм итеп йөрисең шунда. Килен, нәрсә тагы телең озайдымы? Телеңне тый. Җитәр, 40 ел тел яшердем, җүләр булганмын, Менә шул җүләр. 40 ел яшергән телеңне ун елда чыгарып бетердең инде. Матри килен, карынны кыздырма. Мин кызсам, Кызсам дигән була, Ходаем, кызып нишләтерсең сиңа? Нишләдем мин сиңа? Тиз бул. Ай, Алла, Кабатла. ишетәсеңме моны? Эй, уңмады малай, уңмады. Шәрелдәп тора бит, ә. Шулай, шулай, шулай шыртыма тора. Дөбер шатыр. Үтте дә китте. Яшамай. Упа! Кая куя? Менә монда куй. Нәрсә белән эчәсең? Бал беләнме, варенье беләнме? Бал тирләтә килен, шикәр чыгар. Ярар, әткәй. Акылына килгән тагы үзе. Шулай пәриләрен качырып тормасаң, хәзер азына башлыйлар. Әллә кая китеп югалма. Яңадан кычкырыла калмасын. Юк инде ул. Юк инде ул. Үзеңнең хәләл хатының булмаса, юк инде ул чортоматор. Йөзем бикәм ясаган чәйне эчеп җибәргәч, өчәр көн буе айный алмый йөри торган идем. Бабай! Бабай, нихәл? Кем бар анда? Бабай, нихәл? Әйбәт аяк мыек. Еш улым килгән икән. Әйдә, үз улым, төш кыймадан, кер монда. Кермим. Нишләп? Керсәм, конфет бирәсең. Бирсәм ни була? Мин аны ашыйм да минем тешем авырта. Ә, алайса конфет бирмим, улым. Кер әйдә, кер, кер әйдә, кер. Кер, улым, кер. Әйдә. Отыр менә шушында менә булып. Отыр. Ай, менә шулай, молодец. Ни хәл соң, улым, ә? Әйбәт. Әйбәт булачыннан кая күрешеп тә җибәрик инде, әйдә. Юк, алай иттереп түгел инде ул. Син менә җегет белән син менә менә болай иттереп шапылдатып күреш, яме? Ой, менә шулай. Ай, ай, ай. Ай, әле. Борыныңа да сыртып җибәрик инде алайса. Маңкалы борын белән йөрү егет кешегә килешми ул. Кызлар яратмас үзеңне. Яле, опа! Мин аны сырттан да ул тагы чыга. Менә шулай менә явыз икән. Я, улым, нинди матур яңа җырлар өйрәнеп килдең соң, ә? Яле. Су буенда тал тирәк, тал тирәккә су кирәк. Кыска буйлы егетләргә озын буйлы кыз кирәк. Тагын, улым, тагын, тагын, тагын. Аклы күлмәкләр килешми кия белмәгәннәргә, Сөйгәнемне әрәм итмә сөя белмәгәннәргә. Тагын, улым, тагын, тагын. Тагын әле өйрәнмәдем. Ә, шулаймыни? Икенче юлы килгәндә, улым, тагын шундый матур, яңа җырлар өйрәнеп кил, яме? Ярар. Менә шуның өчен үзеңә, эк, сиңа генә шикәр бирим әле, мәле. Ә, сиңа ярамый бит әле. Синең тешләрең авырта, әйме? Хәзер, улым, бер. Борчылма, җайлыйбыз аны. Килен! Килендем! Ай, Алла! Нәрсә инде тагы? Килен, күп итеп бал белән кашык чыгар әле. Килен, тирләп идең ич, әле генә. Үземә түгел, килен. Бетмәс мондалар, бөтен авыл малае безнең ишек алдында. Килен, әрепләшмә, әйткәнне эшлә. Конфет ярамаган бигрәк тагын, бал. Конфет ашаса теш авырта аның. Ә менә бал ашаса эче авырта. Килен, әрепләшмә дип әйттем. Соң бит инде әткәй. Карынны кыздырма. Сиңа бал ашарга түгел, үлеме. Кызса. Искәндәр. Кара әле, кара әле үзең чык әле. Моның белән җафалый бу мине. Ай-яй. Ай. Ай. Килен, мин сиңа бал белән кашык чыгар дигән идем. Син кашык белән бал чыгаргансың. Җәрә, җалап кына эчерсез, борчак боткасы түгел ул. Утыру, ой. Йәр, улым, аша авызыңны. Кабып йот әле, ә? Кирәкми. Юк, нишләп син алай тиз үпкәләүчән булма, җегет кеше бул, авызыңны зур итеп ач та кап та йәр, улым, йәр. Хоп, хоппа. Тәмлеме, улым? Тәмле. Эй, тәмле булмаска. Бал ич ул. Йәр, улым, китер әле. Кашыкка сыланганнарын китер әле, авыз кырыйларыңа сылап куйыйк. Әйт! Кабып йоткач та тиз бетә ул, улым. Ә менә болай, менә болай иттереп. Озак итеп жалап йөрисең аны. Я, бар инде, әнә, әниең эзли чыгар, бар. Бар, өеңә кайт, яп. Ярый, хуш, бабай. Әүс, Исам. Эй, эй, сабый да сабый, син дә сабый. Сезнең шикелле тумас борын картаймам инде. Җиде бала үстереп, сабыйлар яратмыйсың. Менә. Шул шул сабыйлар да булмаса, ни чуртыма кирәк бу дөнья? Эй, алар белән, алар белән. Чәең беткән. Чәй чыгар. Үлем, кай арада чөмереп бетерде. Мин бит сиңа әфисәнке түгел. Нәрсә, тагын телең озайдымы? Син телеңне тый. Озайса да, кыскарса да үз телем. Үз телең түгел, синдә шайтан теле. Булсын, үзеңдә дә сандугач теле түгел. Карале моны. Карале, син әрепләшмә минем белән, килен. Сиңа кайната бит, син әйткәнне эшлә. Канымны кыздырма. Мин кызсам. Карале, моны тапкан бер сүз тагын кызсам дия, кызып нишләтерсең соң син? Үләме? Искәндәр, ишетәсеңме? Тагын кызсам ди бит, карале. Тагын кызсам дия. Ай, уңмады малай. Ай, уңмады. Кара инде, сәрелдәп тора бит. Үлем менә, үлем. Ай, үземдә булса. Эй, үземнән дә булмады инде. Юаш бул. Ни беренче хатыныма, ни икенчесенә кул күтәреп кизәнгәнем дә булмады. Нәрсә инде син, әттәй? Иркенләп ятарга да бирмисең. Шул чәеңне кереп эчсәң булмыймы? Булмый. Сезнең шикелле өстәл артында җәелеп ятып чәй эчәргә минем вакытым юк. Ана син эч чәйне яткан килеш. Беләсең ләбаса, мин авырыйм. Эй, чирләшкә. Мин япь-яшь башыннан чирләп ята. Мин күргәннәрне күрсәң. Нәрсә күрдең соң син? 4 ел сугышта йөрдем. Караган икән, 4 ел сугышта йөргән. Ана аның каравы мин 4 ел буена синең 5 ыштансызыңны ашаттым. Ана һәммәсе әҗүш-мәҗүш шикелле кара балчыкка чыкканчы кимерәләр иде. Аннан соң ана 3 ел буе колхозда председатель булып синең хатының ише сыбаныйлар белән талаштым. Ана аларның һәрберсе 10 нимешкә тора. Тәнем тулы яразы. Юләр, пешмәгән. Шуңа күрә яра. Һей, кулыңда пушка була торып яраланып ят инде. Ана Жапон сугышында чакта кулымда менә мылтык кына иде. Чорт табылмады. Без сезнең чактагы сымак пушка артына пысып ятмый торган идек. Менә кулыбызга штик тотып, Жапонның өстенә менә шулай иттереп, ура! Кычкырып бара торган идек, белдеңме? Синең белән бәхәсләшеп буламы? Ә син бәхәсләшмә дә, улым. Ник дигәндә син үзең гаепле. Соң син бит чирлим дип өйдә ятасың. Чир бит ул, улым, яткан кешене эзләп кенә йөри. Ә эшләгән кешедән курка. Ник дисәң, ул эшләгән кешегә ябышып тора ул. Тир белән җуылып төшә. Ай, бар, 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 кереп ят әле, бар. Утырма әле каршымда күз киеге булып. Тукта. Менә бу шинякларны ала кер. Аннан хатыныңа әйт, бүген кичкә үзе кискән токмач белән итлаш пешерсен. Гырмишин белән макарон салмасын. Ай, бу сугыш. Әрәм итте бит Живадурдай малайларны. 70 яшендә Әҗәл көтеп ят инде. Эй! Әссәламү галәйкем. Нәрсә кинәт кенә башым әйләнеп китте. Күз алларым караңгыланды. Әллә берәрсе бар инде, әллә колагыма ишетелә. Ва галәйкем әссәлам. Әлмәндәр атлы карт син буласыңмы? Әлмәндәр. Мин булам. Ә менә карты кайда йөри торган? Анысын белмим. Кул биреп күрешик, Әлмәндәр. Минем шулай танымаган кешеләргә кул бирергә ашыга торган гадәт юк инде. Шулаймы? Ярый алайса. Ишек алдында кеше кара юкмы? Күреп торасың бит, ялгызым гына. Бик яхшы алай булгач. Утыр әле менә монда. Туктале, әйтеп сөйләш әле. Каян килдең? Нинди йомыш белән буласың? Ашыкма, Әлмәндәр. Ашыкма дидем. Утыр! Эшне моннан башлыйк, Әлмәндәр. Әй, исемең синең Әлмәндәр. Атаңның исеме Җиһангир, бабаң Морат Хуҗа атлы, телисең икән, җиде бабаңа хәтле санап күрсәтә алам. Моннан 3 көн элек сиңа 91 яшь тулган, 2 тапкыр өйләнгәнсең, кыскасы менә монда. Синең бөтен гомерең тасвирлап язып куелган. Хикмәт! Кем соң син? Кул бирергә теләмәдең, Әлмәндәр, инде ашыкмыйча тыңла. Бабаң 40-та, атаң 45-тә дөнья куйганнар. Син нишләп 91-гә җиттең? Анда синең ни эшең бар? Бар, Әлмәндәр, барлыгын соңрак белерсең. Соравыма җавап бир. Соң башкасын белгәч, анысын да үзең бел. Дөньялар рәтләнеп, матураеп, иминләнеп, тугаеп китмәсә, мин үзем дә 40-тан әллә ни уза торган кеше түгел идем. Дөньялар никадәр тугаеп китмәсен, кеше барыбер үләргә тиеш, кеше мәңгелеккә килмәгән. Әле, әллә каян килеп кердең дә бөтенләй тузга язмаган сүзләр сөйли башладың. Бар әле. Бар, синең белән сөйләшеп утырырга вакытым юк әнә. Капка әнә. Сиңа әйтәм бит. Иди, отвали отсюда, понял? Мин шаярмыйм, Әлмәндәр. Мин шаяра белмим. Әллә таныдыңмы, Әлмәндәр? Каядыр күргәнем бар шикелле. Ялгышмыйсың, Әлмәндәр. Без синең белән 3 тапкыр очраштык. Монысы 4-нчесе һәм соңгысы. Кем соң син? Мин сине беренче күрү белән таныдым. Бераз үзгәргәнсең, үзгәрүен шулай да таныдым. Без синең белән беренче тапкыр 1905 елда очраштык. Япон сугышы вакытында. Син яраланып кит, ята идең, мин сине алып китәргә дип килдем. Ләкин син китәргә теләмәдең, яшь идең, көчле идең, мине ектың. Ачуым килде килүенә, нишләргә кирәк, кире борылып китәргә туры килде. Хәтерләмим бит, әй. Яхшы! Икенче тапкырында 1915 нче елны син урман уртасында бил тигентен сазга батып ята идең. Пленнан качып чыгуың иде. Мин килдем, син әйттең, саздан чыгыйм, алып китәрсең дидең. Мин көттем, син чыктың да чыккач тайдың, мине алдадың. Син. Өченче тапкырында 1930 нчы елны син колхоз төзеп йөргән өчен кемнәрдер сәнәк белән чәнчегәннәр иде. Урман юлында аулап ята идең. Мин таң килдем, ләкин Евстигней атлы бер кеше килеп чыгып сине минем кулдан тартып алды. Таныдыңмы инде? Син Әҗәлме? Нәкъ үзе. Ник килдең? Әҗәл кешеләр янына ни өчен дип килә? Мин сине чакырмадым бит. Син мине теге чакларда да чакырмаган идең. Ләкин мин бит хәзер яралы түгел. Мин исән, сау. Менә монысы икенче мәсьәлә. Син Ходайның кодрәтеннән узып артык яшәгәнсең. Менә шушында кулыңны куй. Нәрсә соң бу? Повестка. Шуңа кул куюың була, туп-туры безнең шеф Газраил янына юнәләсең. Кит әле, булмаганны сөйләмә әле. Мин ялганлый белмим, әлләннәр. Куй кулыңны. Нәрсә? Шулай иттереп син миңа вакыт җитте дисеңмени инде? Җитте. Кара әле, бик тиз була түгелме соң, әй? Ничек тиз? 91 гә җитте тиз, имеш. Ярар, ярар, бик зикеренмә, әзрәк уйлап карыйм әле. Бернинди уйлану да юк. Минем белән бәхәсләшергә, тарткалашырга уйлама. Бер адәм баласының да мине җиңә алганы юк. Галимнәр дә, патшалар да бар да җиңелеп киләләр. Тукта әле, әҗәлетдин, минем эшлисе эшләр бар бит әле. Шул эшлисе эшләремне эшләп бетерим инде. Аннан соң килерсең. Бу дөньядагы эшне бер адәм баласының да эшләп бетерә алганы юк. Әгәр дә барлык эшне син эшләп бетерсәң, синнән соң килгәннәргә эш калмас иде. Эшсезлектән гаҗиз булган адәмнәр акылдан язарлар иде. Әткәй! Әткәй димен! Тор әле! Нәрсә булды, килен? Тор әле! Нигәдер кинәт кенә Искәндәр авырайды. Кер әле! Ай, Алла! Үләм! Әйдә әле! Кем бу карчык? Үләм! Башкасын белгәч, анысын да үзең бел. Гафу ит, әлегә кызыксынганым юк. Искәндәр дигәнең малаеңмы? Чирлиме? Ә, менә явыз синең җирең кагылгандыр әле. Каяны? Эй, бусагадан атлыйсы булма. Ишетсен колагың. Минем янга килгәнсең икән, мин чыкканны көт. Сүзеңне тыңлыйм, Әлмәндәр. Тик озаклама. Чык! Ләхет. Нишлисең син, явыз? Я, малаең Искәндәрнең хәле ничек? Нәрсә булсын ди? Җыйга турда таксызна малайга. Ха? Менә иркәләп үстердем дә малайны, хәзер әнә иркәләнеп ята. Аның хатыны да үзенә тиң, шырын тимәс, шыр итә. Ялганлыйсың бит, Әлмәндәр. Күзеңнән күреп торам. Күрсәң күрсең ди. Дия төшерде шыр туматыр. Куй кулыңны. Ярар, куярмын. Тотып тор әле такта башын. Тор әле, син минем белән алай сөйләшмә. Ачуымны чыгарма, ачуым яман минем. Мине тыңламаганнарга рәхимсез мин. Торасың бит, җыенып ятам ич инде. Үләргә җыенган кеше такта ышкылый уйный. Менә, надан, мин үлгәч тә миңа чардуган кирәкме? Чардуган корырга такта кирәкме? Менә монысы икенче мәсьәлә. Әйдә. Тизрәк ышкыла, чардуганыңның тактасын. 91-гә җиткәч төннән бик тиз ышкылап булмый шул. Тотып тор инде такта башын. Мин монда такта тотырга килмәгән. Алайса көт. Алла карга дигән ай асыл кыш тәүбә иттеңме әллә үлмәскәй? Син тәүбә иткәндә мин дә иттем. Әҗәл дуска кулым бирмәскәй. Син тәүбә иткәндә мин дә иттем. Әҗәл дуска кулым бирмәскә. Син җырлый беләсеңме? Әйдә, әйдә, ышкыла, вакытым тар, план үтисем бар. Ашыктырма, мин арыйм бит инде, мин карт кеше. Әнә, озак яши ала карга. Адәм баласыннан шул ала карга гомерендә жәлләгән бит ул. Ала каргалар минем карамакта түгел. Карамакта булмаса да, муеныңны сузып минем янга син килгәнсең бит әле. Мыскыл итмичә генә сөйләшүеңне үтенәм. Онытма, син мине түгел, мин сине алып китәргә дип килдем. Син мине алып китәргә килгәнсең дә, минем мыегым да селкенми әле. Кара әле, картлач, нигә үзең ышкылыйсың син, ә? Син үлгәч ышкыларлар әле бүтәннәр. Үзем исән вакытта бер эшемне дә кешедән эшләткәнем булмады минем. Кара әле, картлач, ошый башладың бит әле син миңа, ә? Югыйсә башкалар мине күргәч, мәлҗерәп, коелып төшәләр, кул куйганда куллары калтырый. Алып китүе дә күңелсез болай булгач, көтәм. Һәйбәтләп ышкыла чардуганыңның тактасын. Бар инде, бар инде, торма инде җан өстендә. Әнә, урамда капка төбендә эскәмия бар, шунда чыгып кит. Мин беркая да китмим. Алайса тор шунда, сураеп. Бар инде, бар, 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 эшләгән кеше янында торганчы, бар әнә, пес иткән кеше янында тор. Шәп! Гомеремдә болай көлгәнем юк иде. Әйдәле, Әлмәндәр, утыр минем янга. Көлдер. Бабай! Дау бабай! Ай, кызым, дәү әбиең йөзен бикә дип тора бит. Бу чаклы аның яшь вакытына ошарсың икән. Казан дигән каладан Гөлфирә кызым кайткан бит. Кил әле, кызым, дәү бабаңны бер мәгә тап. Дәү бабай, кычкырам, кычкырам, ә син ишетмисең. Әй, әбез кызым, Әҗәлетдин бабаң белән сөйләшеп торадыр бит. Кем ул дәү бабай? Эй, бик җүнсез бер нәрсә шул. Алай дип әйтмә инде, дәү бабай. Үзең әйтәсең, олы кешеләргә ямьсез сүз әйтергә ярамый дисең, ә үзең. Ярамый, кызым, ярамый. Дәү бабай, мин кайтканга шатландыңмы? Эй, белмим инде, кызым, кем күбрәк шатлангандыр инде. Соң инде, мин дә сине. Юк инде, кызым, тагын берәү бар әле. Әнә теге урамда тора. Дәү бабай, Әби белән бабай өйдәме? Өйдәләр, кызым, өйдәләр. Өйдәләрме? Әтиең белән әниең исән-сау калдылар. Исән-саулар да, бабай, сиңа бик күп иттереп сәлам әйттеләр. Ай, рәхмәт. Аннан соң сиңа күлмәк җибәрделәр. Күрсәтимме, дә, бабай? Кирәкми, кызым. Бәйрәмдә, Сабан туенда киярмен. Бар, өйгә кер, кызым. Бар, бар. Рәхмәт, рәхмәт. Ай, рәхмәт. Бар, бар. Бабай! Ял ит, чәй. Чәй. Чибәр кыз, чибәр. Син, явыз, яшьләргә, чибәрләргә, матурларга күзеңне салма. Сиңа менә минем шикелле картлар да менә моннан җитеп ашкан. Шулаймы? Әйе. Бер акыл өйрәтимме сиңа, Әлмәндәр? Кирәкми. Минем үз акылым үземә җиткән, арттан кергән акыл әнә җил белән чыгып бетә ул. Кызык! Имә, Әлмәндәр. Нәрсә кызык? Берәүләр мине көтеп яталар, мин килмим. Син көтмәдең, мин килдем. Хикмәт шунда, Әлмәндәр, чакырылмаган җиргә кешеләр дә соңга калмыйча. Бар инде, монда юк-бар фәлсәфә сатып торма инде. Мин синең бу повесткаңа барыбер кул куймыйм. Ник? Ана Газраилең үзе килсен. Алай булмый. Була. Минем анда барып йөрергә вакытым юк. Ничек? Өйләнәсем бар. Нишлисең бар? Өйләнәсем бар. Көлдереп үтерәсең син, Әлмәндәр. Син авызыңны җырма, явыз. Беләсең килсә, менә минем сугышта үлеп калган дүрт малаемның икесе өйләнмәгән иде. Менә мин үзем өчен бер тапкыр өйләндем. Беренче малаем өчен икенче өйләндем. Икенче малаем өчен тагын бер тапкыр өйләнәсем бар әле минем. Ә син миннән җан сорап килгәнсең. Тинтәк, менә сиңа җан. Гафу ит, Әлмәндәр. Мин сорамыйм, таләп итәм. Эй, өркеттең, чәнти бармагымы селкет әле. Бар чыгып кит. Әлмәндәр, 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 Чыгып кит. Әлмәндәр, Әлмәндәр, әйдә, уйлап кына сөйләшик әле. Уйласын итәсе юк, тот әле менә шу такталарны шул башыннан. Нишләтәбез? Бакчага ташыйбыз. Нигә тагын? Баргач шуннан күрерсең. Давай, давай. түгел бу. Әллүр, әллүр, давай, давай, давай. Әйт әле. Эш түгел бу. Туктар, пышкыны дөрес тотмыйсың син. Менә пышкыны, менә моны тактаның өстенә куеп. Надан, тукта, хайван. Монысы. Монысы. Үзеңнең аягың бит, сарык. Соң, үз аягыңны үзең кисәсең бит, хайван. Аягыңны кисәсең бит, надан, сарык. Ни пешкенең белән? Куй менә монда пешкене. Менә тактаны тоту кулың белән. Ә хәзер әйдә, әллүр. Әйтмә шул сүзеңне. Нишләп? Йөрәгемә ярамый. Әйдә. Нишләдең? Әллә кәҗә маегы чыгардым, ә? Ә? Бар, бар. Айса, утырып ял ит. Я теге дөньяга минем урынга үзең китәрсең дә. Алла каршында синең өчен җавап тотарга туры килер. Мин үлемсез Әлмәндәр. Үлемсез булу бик начар ул. Үлү зур бәхет ул. Сез кешеләр шуның белән бәхетлеләр. Сез төзисез, өмет белән яшисез. Минем өметем юк, мин җимерүче. Син нигә җимерәсең? Дөнья Син җимермә. Карале, син шулай иттереп мине алып китәм дисеңмени инде? Шулай итәргә туры килә инде, Әлмәндәр. Карале, әзрәк сабыр итмисеңме соң, а? Күпме? Күп түгел инде, бер 50 генә ел. Соң, Көлдерәсең, Әлмәндәр. Юк, дөньясы бик әйбәтләнде бит. Юк, булмый, Әлмәндәр. Мин сиңа иң күп дигәндә чардуган эшләп бетерерлек кенә вакыт Айса бер ел, а? Әй, сүз түгел. Бер атна инде. Талкыш. Юк инде. Тукта әле, тукта. Хуҗа миңа әйтте. Тизрәк алып кайтып җиткер диде. Синең аркаңда строгий выговор с занесением в личное дело аласы Ай, килми. Алла, юк нәрсәсен бәхәсләшеп утырма инде. Соң инде, Әлмәндәр, үзең беләсең бит инде. Һәркемнең үз нәүбәте. Менә бүген синең янга килсәм, иртәгә малаең гына килеп, шулай бит инде ул. Айса, син бар, бүтән эшләрен эшли тор. Вакыт җиткәч Юк, килер. кара әле, бәхәсләшмә, бәхәсләшмә. Әйдә, эшкә тотындык. Эшкә ярый. Эшкә ярый, әйдә. Тот пышкыны. Юк, үзең тот. Мин такта тотып торам. Алайса, менә син, менә шушы тактаны тот та име? Әйе. Әлнур минем арттан. Бер сүз әйтеп булмый сиңа. Чистый хезмәтче итеп бетердең. Дөрес әйтәм, мин сиңа хезмәтең өчен гомерем белән түлим. Карале, әҗәлетти. Аста менә шушындый озын такталар бар бит, димме? Шуларны менә моннан монда ташы. Менә шундый такталар. Опа! Туктале, әҗәлетти. Туктале. Менә. Соң бит такта түгел бит бу, надан. Нәрсә? Соң бит бу аңгырап. Бу такта башы бит бу. Соң мин сиңа менә шундый озын такталар дидем бит. Бар тиз бул. Ялкау. Әҗәлетти. Туктале. Мәммәт. Уф. Карале, Әҗәлетдин. Ни өчен әле мин синең бу повесткаңа кул куярга тиешмен, ә? Соң әйттем ләбаса, Ходайның кодрәтеннән узып артык яшәгәнсең. Ярар, ярар. Ярар, әйдә. Черт матер, мин сезнең законыгызны бозган булып чыгам, ди. Ә менә синең Ходаң үзе бер нәрсәне беләме, ә? Нәрсәне? Менә минем берсеннән берсе матур, берсеннән берсе таза, жибадурдай биш малаем бар иде. 41 нче елны сугыш чыккач, шуларның бишесе дә сугышка киттеләр. Иң олысына 36, иң кечкенәсенә 20 яшь иде. Ә шуның дүртесе әйләнеп кайтмады. Менә әгәр дә синең Ходаң безнең авыл кешеләренә 90га хәтле яшәргә рөхсәт бирми икән, нишләп соң ул менә минем малайларымның 90 яшькә җиткәннәрен көтмәгән, ә? Менә шул Әләлетдин. Бар, Азраилеңә кайтып әйт. Әлмәндәр абзыйга үләргә иртәрәк әле, диген. Аның, диген, сугышта үлеп калган дүрт малае гомер эчендә яшәсе бар, диген. Аннан соң килерсең. Дөрес әйтәмме, ә? Ярый. Ярый, әйтик, син тагын бер 30 ел яшәдең, ди. Кемгә кирәк син? Эй, шаярма, Әҗәлетдин. Соң әле генә менә безнең председатель легковой машинага утырып безнең бакча яныннан узып киткәндә миңа нәрсә дип кычкырды? Әлмәндәр абзый, печән җыярга төшәбез. Ни өчен эскерт башында торырга төшмәдең дип әйттеме? Әйтте. Соң бит ул аны көлеп әйтте. Күреп тордың, елмайды. Ә менә тагы эләктең Әҗәлетдин. Әгәр дә кешеләр мине күреп елмаялар икән, димәк ки, мин кешеләргә кирәк булып чыгам әле. Чөнки минем яннан елмаеп китсәләр, алар бүтән кешеләр янына да барып елмаялар. Аларның елмайганын күреп бүтән кешеләр дә елмая. Шуннан соң минем аркада ничаклы кеше елмая булып чыга. Шуннан соң мин кешеләргә кирәк булмыйммыни инде, надан? Өйләнәм диюең нәрсә инде? 91 яшьлек картка кем чыксын? Анысында синең эшең булмасын. Чиләгенә күрә капкачын табармын әле. Ярый, ярый. Әйтик, өйләндең, ди. Ни кызыгы инде? Эй, Әҗәлетдин! Аның кызыгын өйләнгән кешеләр үзләре генә белә инде. Мактанасың ла инде. Мактансаң и. Әле минем мактанырлык рәт бар. Бабай, нихәл? Эй, кем ул анда? Илсур улым килгән бит. Әйдә, Илсур улым, кер монда, кер, кер. Кермим. Нишләп? Корт чага. Улым, балыңны ялап бетердеңме соң? Бетте шул. Алайса чакмый, әйдә, кер, кер. Улым, кер, кер, әйдә. Нихәл ага? Әйбәт. Нәрсә кирәк соң, улым? Алма. Ничәү? Өчне. Нишләп бик күп алкалар? Индуска, Ринатка, үземә дә. Нишләп үзләре килмәделәр? Вакытлары юк. Әнә су буенда каз сугыштыралар. О, эшләр бик серьезный икән. Болай булгач бирми булмас улым. Хәзер, улым, хәзер. Әле. Әле, улым, тот әле. Җылыймы? Ашыгам дисең бит, улым. Бабай, син нәрсә эшлисең? Дача ясыйм, улым. Дача? Нәрсәгә? Йокларга. Төнлә дәме? Төнлә инде, улым, көндез белән кеше йоклап ятамыни? Куркмыйсыңмы? Ә, курыкмыйм, улым, кемнән куркыйм? Әнә сине чакыралар, улым. Бар, улым, бар. Ярый, хуш, бабай. Үз, улым. Шушындый яшь сабыйларын ташлап, бу якты дөньядан ничек китәсең ди? Боларны кеше итәсе бар бит әле минем. Укытасым бар, үстерәсем бар, өйләндерәсем бар. Бер айдан ук онытачаклар. Онытырлар микән? Онытсалар ни? Һәркемнең үз юлы. Караң, Әлмәндәр, чардуган ясыйм дип син мине алдадың. Дача салып ятасың икән бит. Нәрсәң ул дип сорагач, йокларга дидең. Үлемнең нәрсә икәнен белмәгән кечкенә генә сабый балага каберем өстенә чардуган дип әйтеп тора алмыйм бит инде мин. Кара әле, сабыйлар белән сөйләшкәндә син миңа килеп кысылма инде. Шунсы да аңлашылмый, ни өчен чардуганны бакчага корасың? Зират бар. Шул-шул гына җитмәгән иде тагы. Үзем үлмәс борын зират өстендә чардуган корып ятсам, миңа кешеләр нәрсә әйтер? Алар да миннән күреп чардуган кордыра башларлар. Нигә аларны ашыктырырга? Сүз табып булмый сиңа. Сүз тапмасаң, тик кенә тор. Бик тик торасы да бит. Нишләргә инде синең белән, ә? Усаллансам, усаллансам. Тик мансам, эх, та әйтә алмыйсың алуын. Тик нигәдер усалланасым килми. Әҗәлетдин, әнә күрәсеңме кем килә? Кем? Хәмдебану. Ул миңа хатын булырга тиешле карчык. Кара әле. Ул минем белән сөйләшкәндә син миңа килеп комачаулама, яме? Мин үз сүземне әйтергә тиеш. Туктале, сабый булма, соңгы минутларыңда үзеңнән көлдермә. 91 яшькә җитеп үземнән кеше көлдермәдем. Сүземне дә аяк астына салдырмадым. Хәмдебану ризалыгын бирсә кулыңны куясың. Хәмдебану ризалыгын бирсә карарбыз. Өзеп әйт, комачаулыйм. Ай, син бигрәк тә өйрәнчек булдың, бер дә арттан калмыйсың, эт шикелле. Беләсеңме кем син? Кем? Собака. Риза булса карарбыз. Хәндебану! Хәндебану! Кер әле, кереп кенә чык әле. Әммениса? Син дәштеңме соң, Әммениса? Кара әле, бер дә кергәнең чыкканың юк. Әммениса! Ай Алла! Ишетелде генә микән ни соң? Хәмдебану. Әстәгъфирулла. Исәнме? Исәнме дип Нәрсә әллә үпкәләдеңме, ә? Үпкәләмәскә соң инде. Андый сүзне ишетмәгәнгә ни гомер бит. Башка берәү булган булса, таяк белән башыңа гына бер кундырган булыр идем. Нишләп миңа кундырмадың соң? Ә? Әлмәндәр абзый, сүзләрең тозсыз булса да, эчеңдә усаллык юк бит соң синең. Ай, Хәмдебану сүзләрең. Телең, мин әйтәм, бигрәк татлы инде. Инде менә шулай иттереп, Әлмәндәр картка кияүгә чыгарга да ризалыгымны биреп. Син әле фәлсәфә. Кызма әле, кызма әле. Мин юк сүз сөйләсәм дә буш сүз сөйләмим, ниятем чын минем. Белмим сиңа ниятеңне. Әйттем бит, таяк белән башыңа берне генә кундырырмын. Ярар, яшь вакытта сукмаганны хәзер генә сукмас. Түзәрмен, түзәрмен дә. Түзәрсең, түзәрсең дә, Әлмәндәр картка кияүгә чыгарга ризалыгыңны да биреп куярсың. Ханымнар. Ялгыз яшәүләре бик читен бит. Ий, куркытма. Сынык сорап урамга чыкканым юк, Аллага шөкер, пенсиям җитә минем. Ай, бу сәвитне. Менә пенсия биреп аздырып бетерде карчыкларны. Менә тамагың ач булса, син үзең үк эзләп килер идең әле Әлмәндәрне. Мыскыл итмә, мыскыл итмә. Мыскыл итмим мин сине, Хәмдебану, кызганам. Кызганма да, минем кызганыч көнгә калганым юк бит. Калгачтыннан соң була ул. Картайдың бит инде. Менә бит, өч аяклап йөрисең бит. Булсын, булсын, булсын. Авырып нитеп калсаң, яннарыңда кемнәр утырыр да, кемнәр карар син. Ярый да ул әнә әҗәл дигән җүнсез нәрсә тиз генә килеп алып китсә, алып китми интектерсә нишләрсең? Куркытма, куркытма, хәзер заманасы ул түгел. Ялгызымны гына калдырмаслар әле бу Эй, булса. кире беткән карчык, нәрсә инде Әлмәндәр картка кияүгә чыкмыйм дип кистереп әйтәсең Әй, менә. билләһи, әйттем бит инде Әлмәндәр абзый. Гомерең буе миңа бәйләнде. Башта бүтәннәргә димләде. Инде хәзер үзенә уйнап әйтәме дисәм, чынлап әйтә икән, кит аннан. Шулай инде, шулай. Яшьрәк вакытта сиңа яшьрәкләр кирәк иде. Ә картайгачыннан менә сиңа мин дә бик әйбәт. Юк, Хәмдебану, чынлап әйтәм, уйлап кара әле, ә? Уйлыйсы нитәсе юк, үзеңнән биздерәсең килмәсә, башка миңа андый сүзне әйтмә. Уйнап та әйтмә, чынлап та әйтмә, килешми әле, Мәндәр абзый, без инде олы кешеләр. Ярар, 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 риза булмасаң көчләмим. Риза булсаң, үзең килеп әйтерсең. Әйтермен менә мин сиңа, картаеп акыл кермәгән нәрсә. Әйтермен. Ялынып бармый! Үлем! Үлем! Тагын ниләр генә кыланырсың икән? Үлем! Явыз карчык әллә тыңлап тордыңмы? Үлем! Бөтен урамга шар ярып сөйләшеп тора да тыңлап тордыңмы дигән була. Ходаем! Нәрсәгә такта турый? Ни кыланырга җыена икән дисәм, башка чыгарга җыена икән бит. Үлем! Кара әле, кортка син үлсәң, үләрсең. Бик ашыксаң бара тор, имә. Мин әле үләргә җыенмыйм. Әйтәм, малаеңа кереп әйтәм. Менә әйтеп кара. Бөтен авылга кычкырам. Менә син миңа Белсеннәр әйтеп кем икәнеңне. кара, явыз бит. Әйтәм. Син минем белән шаярып Әйтәм, сөйләшмә. үлем. Кара, әйтеп. Искәндәр! Искәндәр! Кара әле моны, өйләнәм ди! Өйләнәм ди! Тәүбәлән Ходаем, әстәгъфирулла. Үләм, үләм. Кара әле син аны. Өйләнәм ди бит, өйләнәм ди. Әйдәле. Әнә, әнә, әнә күрегез, әнә, әнә. Үзен, үзеннән сорагыз. Әйдәле. Менә шу. Әтекәем, әтекәем, үләм. Итәгемә басканың ди. Әстәгъфирулла. шушы урында 18 яшьлек егетләр шикелле сайрап торды. Әйт әле үзенә бераз. Әттей, нишләвең инде бу тагын? Әле сиңа кереп әләкләдемени? Ах, бу явыз карчык. Мин аны. Карчык. Тор әле, моны. Тор әле. Дәү бабаем, дәү бабаем, ярамый. Иң акыллы дәү бабай. Бар, утыр, утыр. Кызым, менә әбиең азды. Кара әле нәрсә дия, кара ишетәсеңме? Әби ялгыша. Кем ялгыша, нигә аның сүзен сөйлисең син, ә? Соң үзе генә түгел, безне дә оятка калдырырга җыена бит, өйләнәм ди бит, ә өйләнәм ди. Өйләнсә ни булган? Син, кызым, тик кенә тор. Син әле бер нәрсә дә аңламыйсың. Ничек инде бер нәрсә дә аңламыйм? Дәү бабаем ялгыз, өйләнсә ни гаебе бар инде аның? Ничек инде? Ай. Кара әле боларны. Ничек инде ул ялгыз, ә менә без? Ә, сез икән. Бабай синең картың, син аның карчыгы. Ә менә дәү бабаем ялгыз. Ай, рәхмәт, кызым. Менә син, кызым, яшь кенә булсаң да, шуның хикмәтләрен аңлыйсың, име? Ә болар икесе дә 70-тән узганнар, шуны аңламыйлар, ә? Алай түгел ул, әттей. Ничек соң? Алай түгел ул. Инде, әттей, өйләнмәдең түгел, өйләндең. Әнкәй вафат булгач, 10 елда йөрмәдең, өйләндең бит, сүз әйтмәдек. Кем сүз әйтмәде? Менә бу хатының сүз әйтмәдеме? Әйтмәдем, ул чакта соң бит мин әле тел яшенә идем ич. Әйе, иреңнең колак итен ашадың, әллә мин сизмәдемме? Ярар инде, әти, анысы булган беткән. Инде, әтей, 100 яшеңә җиткәндә кит. Оят. Син малай актыгы монда минем яшемне санап утырма, яме? Нишлисең, әстәгъфирулла, Ходаем, нишлисең син? Кара әле, бәләкәй малай урынына белми бит бу моны. Син бит дөрес сөйләмисең, бабай. Сиңа чыннан да иртәрәк икән бит өйләнергә. Ничек иртә, кыз? Ә менә 100 яшь тулгач була. Йөздә була. Котыртып утырма! Котыртып утырма! Сиңа көлке! Әтиеңә хат язып җибәрәбез менә, монда кайтып, дәү бабасын котыртып йөри дип. Кара әле син аны. Аның белән без изаланабыз, сез түгел. Тор әле, җир салкыны тимәсен, кара әле, чүгәләп кенә тор, утырма. Әйдә әле, әтей, Әйт бераз. әйбәтләп кенә сөйләшик әле. Инде, әтей, башка вакытта синең сүздән чыкмыйбыз. Бу өйдә син хуҗа. Шулай, әйе. Әнә киленең Өммия дә каршыңда биеп кенә тора. Һәрбер әйткән сүзеңне тыңлый. Бик тыңлый инде хатының, бик тыңлый. Инде, әтей, инде менә бер дә кирәкмәгәнгә бакча уртасына өр-яңа такталарны турап алачык салырга тотынганың өчен дә сүз әйтмәдек. Әллә соң миңа шуның өчен дә сүз әйтмәгезме? Искәндәр авыру, нигә аны борчыйсың? Эләктер ул түшләреңне. Ата белән бала сөйләшкәндә син кысылма. Әйдә, сез кереп торыгыз әле, икәү генә сөйләшик әле. Сине тыңлыймы ул? Сине бит ул олы кешегә дә санамый. Нигә туктаусыз көләсең син, ә? Кызык ич. Сиңа кызык кына булсын. Соң дөнья кызык булгач начармырыйсың, дәү бабай. Әне, дәү бабаң да гомере буе кызык, кызык диеп яшәде. Күрәсең, хәзер нәрсә эшли? Аңа кызык. Ә менә безгә оят. Әйдә керәбез. Әйдә керәбез диләр сиңа, әйдә. Кызым, Бар. олылар әйткәнне тыңла. Әй, ипләп, ипләп ана суга барып кайтырсың. Өйдә сәкеләрне җыерсың. Бар. Менә шулай, әти. Нәрсә шулай? Шулай. Эй, улым. Нәрсәнең шулай икәнен белмисең бит син. Аңламыйсың. Мәгънәсенә төшенмисең. Әнә хатының да кызык, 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 кызык кына итеп яшәде. Ди. Ә үзе кызыкның нәрсә икәнен аңламый бит. Мәгънәсенә төшенми. Син дә хатыныңа кушылып, мине ачуланып утырасың. Ачуланмыйм мин, әти. Эй, улым. Ачулансаң да бер сүз дә әйтмим. Дүрт энең дә терелеп кайтып, бишәүләп ачулансагыз да, сөенер генә идем. Эй, улым. Хәлләрең ничек соң, улым? Юк инде, әти, беткән. Эй, зарланма әле, улым. Соң үзең сорыйсың бит. Соң син яхшы диген. Яхшы диген. Ә син җырла, уйна, бие, көл. Кызыкның мәгънәсе шунда, улым. Шулайның да мәгънәсе шунда. Соң әгәр дә син зарлана дип, мин зарлансам, син сукрана дип, мин сукраnsам, шуннан нәрсә була? Улым, әйдә әле минем белән. Кайда? Әйдә, баргач күрерсең. Әйдә. Ансыз гына сөйләшик, әти. Эй, улым, мин синең нәрсә сөйләсеңне беләм, син дә минем нәрсә сөйләсеңне беләсең. Менә икәүләшеп шушы әчегән балны авыз итеп җырлашып утырсак, икебезгә дә шифасы тияр. Рамнарны кырып ясаган идем, әчүе җиткәндер инде аның. Әле улым. Оп. Ай, ай, улым, хатының явыз синең, ә? Хатының бик усал дим. Соң ишеттем бит инде. Ишетсәң ярый. Соң шушы чирекне өйгә керттерми бит тәки. Нәрсәсе бар инде моның? Бу бит, улым, бал. Чын бал. Аракыны үзең беләсең. Үземнең дә өйгә керткәнем булмады. Ял, улым, тот әле өйдә. Авырайтмас микән, әти? Атаң кушкач авырайтмас, тот, улым. Яле, әйдә. Опа. Улым. Менә шулай, менә шулай. Менә шулай, улым. Нәрсә шулай? Син, улым, үләргә ашыкма. Мин ашыкмыйм да бит. Әй, улым, ашыгасың. Ашыгасың, улым. Ашыкмаска кирәк. Синең әле сугышта үлеп калган дүрт энең гомере эчендә яшәсең бар. Менә кызык шунда була ул, улым. Менә сиңа әҗәл килә бит. Куркыткан була. Искәндәр саубуллаш дөнья белән, ди. Барыбер азапланып, изаланып яшисең, ди. Болай иттереп азапланып яшәгәнче дип син үзең дә риза буласың. Менә шул вакытта, улым, риза булмаска кирәк. Алдарга кирәк әҗәлне. Алдарсың аны. Була, улым, була, алдап була. Менә сөйләп күрсәтимме? Тыңла. Менә сиңа әҗәл килә бит. Куркыткан була. Ә син сер бирмисең. Ала карга дигән, ой, асыл кош дип җырлап җибәрәсең. Алла карга дигән, ой, асыл кош, кунган җирең кайсылай имәндә. Син башың исән дә, мин имәдем, башкаема хәсрәт килгәндәй. Син башың исән дә, мин имәдем, башкаема хәсрәт килгәндә. Җырлай улым. Хәлем юк, әти. Кушалап җырла. Ала карга дигән, ой, асыл кош, имән башларында ник кундаң? Ник кунганыңны да, ой, белмәгәч, якты дөньяларга ник кундаң? Ник кунганыңны, ой, белмәгәч, якты дөньяларга ник Булмый, әти, булмый. Эй, улым, Ялла. син пешмәгән арыш камыры, боламык син. Туктале, улым, утырып тор әле. Өйгә керик, әти. Туктале, улым, без синең белән сөйләшмәдек бит әле. Булды, сөйләштек. Аңламадың син мине, улым. Улым, болай булгач хатының әйт. Бераздан миңа чәй чыгарсын. Ай, ай, бу сугыш. Әрәм итте бит. Жибадурдай малайларны. Аңлашылды, Әлмәндәр. Нәрсә аңлашылды? Үз хәйләңне үзең ачып бирдең. Мине алдап йөртәсең икән ләбаса. Ярамый бит болай, Әлмәндәр. Ярамый бит болай, картлач. Кил әле, карышып маташма, куй кулыңны. Нәрсә миңа җикеренәсең син, ә? Мин сиңа кул куймыйм дип кистереп әйткәнем булмады бит. Болай булгач, китер кәгазеңне. Моның кайсына куясың? Менә эченә. Әҗәлетдин, мин яза белми икән ич. Хәйләләмә, председатель булып эшләдең. Эй, җаным бәгырем, аның заманы шундый иде бит. Әйдә, кулыңнан тотып яздырам. Әлмәндәр дип кенә искечә яза беләм. Әҗәлетдин. Әллә соң мин әйтәм, кул куер алдыннан берәрне тотабызмы, ә? Эй, әйдәле, чын бал бит, үзем кыйган бал. Әй, бал тоттырам дип этлек эшләргә җыенасыңдыр әле. Әйдәле, син мине кем дип беләсең, ул хәтле? Әйдәле, әйдәле, кил әле, утыр әле. Каршы, әйдә, әле, әйдә. Әйдә. Әйдә, минем исәнлеккә. Ә, юк, булмый. Нишләп? Беренчедән мин командировкада, эштә. Аннан инде ничек мин синең исәнлеккә эчәргә тиеш? Мин бит сиңа исәнлек саулык теләп Алайса килмәдем. минем җаным өчен тот. Әйдә, аннан кул куясың бар бит. А, Әйдә. Ничегрәк, ә? Әйбәт. Начар нәрсә эчеп 91-гә җитеп булмый. Синең белән тагын шулай кайчан очрашабыз әле? Әйдә, утыр, утыр. Әйдә, әйдә, иркенләп утыр. Рәхәтләнеп утыр. Әйдә, әйдә, тагы бирим, әйдә. Әйдә, әйдә. Әйдә, рәхәтләнеп утыр, әйдә, җырлап бирәм бер, әйдә. А, юк. Ала карга дигән асыл кошны җырлап бирә күрмә. Нәрсә, ошамыймыни? Юк. Телең шомлы. Ай, нәрсә, шомлы җырны син дә яратмыйсыңмыни? Юк. Эй, әҗәретдин. Әлмәндәр картның үз гомерендә шомлы җыр җырлаганы булмады аның. Әйдә бу юлда. Синеңчә булсын, шырдым, җырлыйм. Ә мин җырлыймын шырдыйна, шырдый белән бырдыйна. Ә мин җырлаганны шатмасаң, үзең җырлайсың дыйна. Шатма. Әйбәт. Ә мин җырлыймын шырдыйна, шырдый белән бырдыйна. Җырламас идем шырдыйна. Тыңлаучысы шырдыйна. Тыңлаучысы шырдыйна. Карады. Әлмәндәр дус. Мин синең яныңа килгәннән бирле синең сүзеңнән чыкмыйча йөрим, име? Ә син һаман миннән көләсең, име? Һаман да мине мыскыл итәсең, име? Ярамый бит болай, Әлмәндәр дус. Ярамый бит болай, ахи. Яратам бит мин сине, Әлмәндәр дус. Валлаһи, яратам. Яратмаган кеше белән аңлады. Тиз үзәм мин. Я нигә көләсең, нигә көләсең, а? Соң көлке бит. Я нәрсә көлке? Нәрсә көлке? Үлем көлке. Юк, көлке түгел. Көлке әҗәлетдин. Соң, соң үзең уйлап кара. Ничек көлке булмасын? Хәзер бит инде адам баласы әнә спутникка утыра да җиде кат күккә менеп, күк тирәли әйләнеп җирне киләп йөри. Газраилнең маңгаеннан гына чиртеп үтә. Ә менә шуннан җиргә төшә дә, юктан гына үлә дә китә. Ә безгә ярый инде, без карт кешеләр, ашасын ашаган, яшисен яшәгән. Ә бит менә япь-яшь җегетләр үлә бит. Живодурдай җегетләр үлеп китә. Эх! Ассалуди, Болгаруди, гуләйти, теке кыз белән шул гуләйти, теке кызлар бел. Карале, Әзрәттин, ә син беләсеңме, нәрсә дигән сүз ул? Ассалуди, Болгаруди, а? Эй, син белмисең шул әле, син аның мәгънәсенә төшенмисең. Ә мин аны беләм. Ә мәгънәсенә төшенәм. Ассалуди. Болгаруди. Эх, Әлмәндәр дус, яратам бит мин сине. Әлмәндәр дус. Валлаһи газим кагылмас идем мин сиңа. Нишлим? Әй, я, үзеңне сызып кочаклап, суырып. Газраил! Сырдыган тактаңны ышкыра.